кыйсылар килә, Рәхимкулов та искә төшә. Аны бит инде һаман искә алып тормыйсың. Менә Казахстанда эшләгән еллардагы 60-нчы елдагы карточкаларны күргәч, шундый яшь булдык микән дисең дигән уйлар килә башка. Менә Абдулла абый ул безнең Сара Садыйкова белән бик дус иде. Аның репертуары болай да бик көчле иде. Арча кичәләре, Батый шәй заводлары үзенең шүпрәлесен бик күтәрде инде ул җырларында. Һәм менә Сарапаның җырын искә алып, Сарапаны да искә алып, Рәхимкуловның Сарапа репертуарыннан булган җырын җырлап китәбез сезгә. Бу җыр Шамил Манап сүзләренә «Керфегеңә тамармын мин» дип атала.